Senyum hawa hingga wara ketepodha tau Бәхет миңә һине яратау Мин калам был якта яңгыдым Көтер өсөн һине һагынып Беләмен кайтырһың тагы ла Мөхәббәт иленә талпынып Яуа яңгыр, яуа Күдәштәремдә яуа Әгәр ярым юк янымда Көтәм һине иртән тагында Яуа яңгыр, яуа Күдәштәремдә яуа Әгәр ярым юк янымда Көтәм һине иртән тагында Шаһит вокзал